Сәлем, сәлем. Бозатлык радиосында Татар Шәп подкаст һәм мин аның алып баручысы Эльвира Гарипова. Бүген без балалар тәрбияләү, заманча тәрбия ысуллары турында сөйләшергә җыенабыз. Кунакларым журналист, 4 бала анасы Эльмира Сиражи һәм татар блогеры 3 бала анисе Айгел Тимербулатова. Хәерле көн, ханымнар. Хәерле көннәр. Ассаламу алейкум. Сәлемнәрсез. Bu temaga küpten sülöşesi kilgen idi, lakin pandemiya boşlandı, onları kinetkine jey kilip jitti, jeyin balalar terbiyesi turunda elini ulamysın. Hazır mine mektep vaqıtı, ota ana işinde, bala işinde sınav, sınav uşarı, irten turup jeyinip kituden başlap, derslerin hazırlığa kadar bitmez, tükenmez meşaqat. Kiyirinkilik, nervlanu, koşak aşu da şığa. Lakin zaman psikologları sana bütün tişikten kisetip tura. Balanına aşulanma, balan bilen sülashirge iren, balanına nişik bar, şulay qabul itabil. Hem sen uzunne gayipli başlaysan. Min noşarani, minin balalarım felan, tügen, minin balalarım şunday diye başlaysan. Ne, Elmira Hanım, siz 4 bala anası, hatta ki 3 şır balası anası deyip eytirge mümkün. Çünkü sizin zor kızınız indi student, ortanşıları mektepte oku, kişisi əli bakşağa yürü. Ne zor kızınızı terbiyeli olan, kişisin terbiyeli arasında ayırma buldu mu, bar mı? Hem terbiyeye karışığınız uzgardı mı? Siz indi o vaqtta bar bir yeşilekte bulğansız, ey mi kızınız tuğanda? Bilmiyim, şırıda ikinci türlüre gidi, 17 yıl elik. Elbette bar ayırma. Birinci bala bitin de o. Нишек айтым, тәҗрибә туплыйсың аның тәрбияләп. Сабырсызракта буласың инде аның белән әле тәҗрибә юк диге каушыйсың да. Бу эмоциональ яктан үземне ничек торга белмәгән чаклар була. Шул хаталарда өйрәнә-өйрәнә сабыр булырга өйрәнәсең. Кеше улым белән инде мин үземне бөтенләй башкача тотам дисәм дә була. Ул минем ачуымны чыгара алмый. Кыскача әйткәндә, бер ничек тә мин аңа уже башка күзлектен карыйм. Олысы белән төрле чаклар булды инде яшермен. Менә ничек сезне шыгарыгыздан шыгара алмыйсыз? Ничек менә ничек сез сабырлык саклыйсыз дип әйтим. Сабырлык саклау бердән бер дөрес юл икәнен аңладым. Кызып китүләр, эмоциональ яктан үзен кулдан чыгындыру бер нәрсәгә дә юнды әйтми, ул ахырдан үкенәсең. Үземне дөрес тотмауыңа балага да начар тәсир итә ул. Шуңа күрә менә шушы сабыр итү иң дөрес ысул. Нинди генә ситуация булса да, әни кеше сабыр булып калырга тиеш. Ахыр чиктән дөрес карар үзе килә аның. Айгел, менә сезнең Instagram үзе бер дөнья, анда гүл савытлары да төшеп ватыла. Моның өчен беркем дә беркемне дә ачуланмый. Кызларыгыз аягына ике төрле аяк киеме киеп чыгарга мөмкин. Кичкенә бусаларда онга батып нәрсәдер пишерәләр. Монда шулай ук сезнең сабырлыкка шок катам. Аларга карап үземнең кайшактыгы йөрәкләр әллә нишләп китә. Сезнең бу үз тәрбия фәлсәфәсеме, яки үзеннән үзе килеп чыгамы, китаплар укыйсызмы? Сез менә яшь бит әле шулай. Мен үземнең инде балаларның яш айырмасы кичкенә, мәсәлән, беренче бала белән икенче баланың айырмасы яшьтә 10 ай минем, ләкин шуңа да карамастан, айырыла беренче бала белән икенче бала арасындагы карашың дип әйтим, мәсәлән, инде ничектер хис кичерешләрең. Чөнки мен икенче баланы көтүемне белгәчтән үк, шундый инде минем башта ни туды, уй туды, ничек менә әле бит әле кичкенә бит әле бигрәк кичкенә ничек тә булса, аны психологик яктан әзерләргә кирәк дип уйладым инде мин. Ничек әзерләргә? Моның турында бик күп психологиягә кирип киттем инде, укый башладым менә икле чакта ук инде. Һәм шуңардан соң менә ничектер мин психология белән кызыксынып, анда ниндидер теге кызыклы инсайтлар дип әйтегендәймә, шундый мәсәлә бар инде инсайтларга табылып, шундай үземне тәрбияли башладым дип әйтергә кирәк инде. Бер нәрсәне дә үзгәртми баланы ашуланы. Син каратик әйбенә чынлап та үзеңне аннары нитә башлыйсың, анда чувство вины, үзеңне менә мин дөрес эшләмәдем, мин яхшы әни була алмыйм дигән шикелле шундый дигән начар уйлар аннары керә башка. Шуңа күрә барысына да җиңел карарга өйрәндем, өйрәнәм, һаман да өйрәнергә кирәк әле. Ничектер балачак бер генә тапкыр була инде ул. Аны
şundaki bir soğuklarda bakmışa bulmuyordu. Şu an kulemin nişikleri bir kişinin yaparım kulemdine. Ben herhalde şunda kızıydı. Ben anlattı o şulanırga onda tege başka da kirli onda iyi ver. Neyse indi buna o bina şulanırla o bu soğukları yanadan tege neyse oturmayın de tırıp oturmayın. Şu an kule nişikler dünyanın yemin tavuk şunlardan da bakkumu sizdeklerden de külüp geçerge irenem. Mine biz özibiz ozmi ko'pmi qissalarda tarbiyalangan bo'lgan. Nu Aygil siz endi yashirak. Garchi 90-chi yillardan so'ng g'oilalar xayrchilikdan, ildagi vaziyatdan qo'rqib bolalarni oz topa boshlagandan so'ng nishiktir bola qadri orta boshladi, deymi? Bizda qissular, jazolovlar bik bo'lmadi, erkinda o'stik, tilagan professiyani oldik deganday, tilagan yerda o'qidik, klubga chiqdik, tuni bo'yi yuridik, ham buning uchun bir ne bo'lmaydi. Әнілер бір қошанда тәмәкі тортмағыз, орақ ішмәгіз деп әйткені болмады. Хәм бұл өзіннен өзі оңлашылып тұрайды. Міне, менің де балаларының шулай тәрбиелесі келе, ләкин нұтық оқисы келіп тик тұрайынды міне. Ниндейдір шикләулерсіз ғана өстіріп бола ма баланы? Ирік қою бір, ләкин міне бұл әдепсізліктің бір шиге болырға тиіш ме? Міне, тәмәкі тортма, орақ ішме, наркотик қолланма. Міне, шулай бірлеріні нұтық siz gına eytip bulama hem onlar bu qoyan kile qoyladan kileme nişlerge Ilmira xanım nə siz indi yaş usmirlər kurgan xatın degendey benim uyğunumşa nutuq sirep tərbiyələ bu mivalanı en zor tərbiyə o özünün örnəyin özün nişik bulasın nədi tərbiyə qurup üstə okruzhenisində ilənə tirəsində qoyladə birinci şiratda balaş bu yıldan bara əgər sen özün kələgən şey tüğül ikən sənə yemə balağa мен мындай түгел сен шундай бол деп айтып болмай бір нешікті нәрсе көріп өсе ұясында не көрсе ұшқанда шул бола анар сын бит ол бала аллах тағаланың бізге берген әмәнәті біз аның үшін жауаплы ләкин біз аның қожасы түгел біз аны өзіміз тілегенше әуәли алмайбыз аңа біздің хақыбыз жоқ ол айырым кіші ол сенға ұқшамасқа мүмкін ләкин сен аның қорашларын аның ойларын аның сайлаған нәрселерін сайлаған ұмтылышларын құрмет етерге тиіссің. Сізнің қазір қызығыз студент дедігіз, ол өзі сайлады ма? Бірақ енді тілек, басым түгілдір енді, мына ендідер сіздің тілек болды ма бірақ енді? Мына қызым шушыны сайласаң айбат болар еді деген. Жоқ, ол толсынша өз тілегіне таянып ішітті. Толсынша өз сайлауы болды деп айтасым келе. Сіздің ғойлада бірақ енді шынлап та ярамай деген әйбір бар ма? Нинди дә булса шикләүләр. Менә мәсәлән бездә уку көннәрендә компьютер уйнарга ярамый. Бездә бар. Анда бит инде бар шундый философиядәге ярамый дип әйтергә ярамый дигәне. Әмма ләкин минемчә буларга тиеш балалар ярамыйны да белергә тиеш. Нинди дә шикләүләр алар бар бер буларга тиеш. Бу баланың үзенә дә әйбә, чөнки бала белән нәрсә эшләргә ярый, нәрсә ярамый, бу аларга да нишектер җиңелрәк кагыйдәләр буенча яшәү дип уйлыйм мин. Бездә дә шулай, бездә мәсәлән башта ишин эшләргә дигәндә әйме, телевизор ярамый. Анда телевизор яраса да, ул мәсәлән 1 сәгать генә ярый. Бик күп бездә андый кагыйдәләр тиге. Башта менә мәсәлән ризыкны тиге тишләр диләр ярамый инде әйбәтләп ризык кошарга тиеш ул. Аннары гына анда мәсәлән бирәк тәмлешкә ярый, тагын нәрсәләр инде. Күп инде мин уйлыйм шикләүләр булуы ул начар түгелдер дип минем фикрем. Эльмира ханым, сездә бармы шундый шикләүләр, үз кагыйдәләрегез бармы? Эльвираның җавабын тыңлап тордым да, искә төшерергә тырышып утырдым, инде шикләүләр барсын, инде ярамыйлар барсын бездә дип. Ахрысы, юк ахрысы бездә ярамыйлар кандай катгый. Бер генә ярамый бар, у һәр вакыт балалар элемтәдә булырга тиеш. Аларның телефоннары сүнергә тиеш түгел. Алар һәр чак элемтәдә булырга тиеш, һәм тиешле вакытта, әйтелгән вакытта, алар әйтелгән урында элемтәгә чыгырга барлыкка килергә тиешләр. Ә булай аларның ирекләре күп. Үз вакытларына үзләре хуҗалар. Аларның шул скрожоклары, студиялары аларның вакытларын беләләр. Һәм җаваплы карыйлар дип әйтер идем. Бу өлкәнрәкләр турында инде кызлар турында сүз бара. Аларның берсенә 17, бер икенчесенә 15 яш инде. Аларның артыннан карап нитеп чертәсе юк ул хәтле. Ә малайларга шул ярамый дигәннән шул белән инде интернет телефон белән шикләүләр бар инде бераз. Азатлык радиосы, татарча подкаст.
Мына бер шундый күңелсез генә статистика бар икән Россиядә. Әтиәниләрнең 3-тән 2 өлеше балаларга физик көч куллануны аклый. Без акламыйбыз. Ләкин шулай да сездә нинди дә булса җаза куллану бармы? Нәрсә өчен һәм нинди формада? Яки ул янау булып кына каламы? Менә психологлар әйтә бит инде. Балага, белмим, урынын җыештырмаган, бүлмәсен җыештырмаган өчен бүген телефонда уйнамыйсың дип куркытасың да, аннары кызганыпмы, кисәтүңне онытыпмы, тагын бирәсең, һәм беттең инде ул иртәгә дә аны җыештырмаячак. Шундый бер нинди әйберләр бармы сездә? Бүген анда, белмим, җыештыру белән мәсәлән, или вакытында кайтмасаң, шундый бер нәрсә була. Илмира ханым, сездә бармы? Юк, бездә бер нинди дә җәзалар юк. Мин физик җәза бирүгә бөтенләй катгый каршы. Бер нинди очракта да кабул итмим мин аны. Ул кайберне нәрсә генә булса да, андый җәза бирүләр юк бездә. Мин яхшылап аңлатырга тырышам, кабатлыйм. Инде дә эшләми, тыңламый икән, мин аны үзем эшләп куям, һәм аңа тагын да кыенрак була. Мин шундый җәза бар минем, мин аның белән күпмедер вакыт сөйләшмәскә мөмкин. Ул бәлки дөрес тә түгелдер, ул 10 минут буламы, ярты сәгать буламы, миңа карап инде кылган гамәленә, яки кылмаган, үтәмәгән гамәленә карап. Бездә дә, мин дә шулай ук физик язага бик каты каршы. Сөйләшү була инде, мәсәлән, эшләмәсә, анда мәсәлән, бер көннәр урамга чыгып китте, ул шул телефонда инде, аның урамга чыгып китте. Мин звон итәм инде мынарга, ха, белә инде шамалый, мин керергә кушачакны инде, мин керергә кушам. Бу телефонны теге скидывает инде. Мен тагын звон итәм. Бу тагын ташлый инде. Шулай бер 7 тапкыр звон иттем мен моларга. Мәйдан хәзер иле чыгып керәм инде. Иле нәрсә 8-сендә алды ул. Кызым әйтәм, әйдә кер сөйләшәсе без бар. Шул керде инде. Мен дә аларга бүтәнсендә аңлаттым. Әйтәм, кызым алай ярамый, чөнки менә теләсә нәрсә булырга мөмкин. Бер нинди теге фаҗига дип әйтик инде булырга мөмкин. Мин бик каты борчылам. Башка әйдә алай эшләмибез. Менә хәзер ул инде алай телефонны ташламый. Сөйләшү юлы белән генә дә мондый аңлашылмаучанлыкларны җиңеп була. Тагын бер кызык тема бар. Ул да булса, гендер стереотиплары диләр. Татарча әйткәндә, кызларны кыз итеп, малайларны егет итеп тәрбияләү проблемаме? Син бит кыз кеше, тәртипле бул, кыймага менмә, атта чапманда, машина белә уйнама, ашарга пешергә өйрән. Син бит малай кеше, кызларга сукма, алар сукса да түзеп тор, хөрмәт ит, яки син бит егет кеше. Әле ярый булачак солдат дип әйтмәсәләр, әйме? Егылсаң да елама, юш бурын булып җирмә. Заман психологлары инде хәзер барысында бер төрле тәрбияләргә кирәк, малайларга да еларга ярый ди, кызлары да каршы торырга ярый дип әйтәләр. Ягъни барысы да шәхес һәм үз теләкләре, үзләренең ниндидер йомшак сыйфатлары, көчләре бар һәм бу аның кыз яки малай булуына бәйле түгел дигән булалар инде. Сезнең гаиләдә бу нишек, Илмира ханым? Егетләрне син юш борын булып үсмә дигән әйбер бармы? Юк, андый әйбер юк. Бездә керисенчә малайларга күбрәк ирек бирелә. Алар бит гаилә башы буласы кешеләр, алар мөстәкыйль булырга тиеш, алар бөтен нәрсә аша үзләре үтеп, үзләре табырга тиеш решениесен. Шуңа күрә малайларны артык тәнкыйтьләргә кирәкми дип саныйм. Теге нәрсәнең яхшы нәрсәне начар икәнен аңлатасың, ләкин теге җыен вакыты ягысын тәнкыйтьләп, битләнеп, андый ни карашы бездә. Егетләр алар егет булып калырга тиеш. Аларның ирекләре дә күбрәк, шулай булгач аларның җаваплылыклары да күбрәк булачак. Тормышта да шулай була ул. Шуңа күрә ир кеше ир кеше булу. Ул кичкенәме, 3 яшьлекме, 4 яшьлекме, 5 яшьлекме? Аңа чын иргә караган кебек хөрмәт белән карарга кирәк, кичкенәдән үк. Баерым хөрмәт булырга тиеш ир кешегә. Шул караштан. Бу шунда сорау теге ике башта таяк диләр бит әле шуның шикелле. Бер яктан миңа калса малайлар тәрбиясе белән кыз тәрбиясе ул бөтенләй башка нәрсә, алар аерыла әлбәттә. Һәм менә аның тәрбия бер булу, мәсәлән, кызны да малайны да бүрктерү тәрбияләү, менә ул теге Советлар Союзында булган нәрсә, һәм ул хатын-кызлар ир урынына эшли, ирләр шундый диванда гына ята торган дип әйтик мисал. Менә шундыйрак нәрсә булган бит инде, ул бит инде шул менә тәрбиянең теге аерылып тормавында дип әйтик мисал. Инде менә икесен дә бер төрле тәрбияләгәнгә дип уйлыйм инде мин аны үзем. Ләкин шул ук вакытта, мәсәлән, син анда коймага менмәскә тиеш син кыз бала,
anda dip moylar sinjilama sin tege yigit kişi dip olay uçturuğuna o sen de dürüst tügüldür de bilemin çünkü his kişirişlerini moylar da kızlar da olar eytebilir getir mine üzerlerinin şahıslerin terbiyeler getir şimdi mine molay mı sen kız mı sen anda mine nindir senin tilegin bari ken anda nige jiniske korap durmaz kayındı. Мен аз эле көптөн тегилген эмне ошол Мулан фильмин карага бардык айма. Кинотеатрга койттук да инде. Сафир экинчи күнү айтты: "Эне, эгер да кыз кыш тоого артынан жүгүрүп жүрсө, аны кеуге алмыйлармы дей?" Алмыйлармы дейми? Ярамый ала жүгүрүп жүрөргө дей. Кинодагы сөздөрүн айтты инде ул. Мен аз менен сүйлөшөм инде кызым, бул сенин кеуге алуу алмау анардан турмай. Син теге үзүңнүн тилектериңди чыңга ашырырга тийишсиң. Анда эгер да сиңа ушуй экен, мисалы, тоог артынан жүгүрүп жүрүү малайлар уйнары уйнау, уйна, ошосо деп мен аларга шулай деп аңлатам. Эки жакты инде бир жактан айырылады, экинчи жактан син кыз бит деп аларга башка тиги айберлерден тыярга тоже дүрүстүр деп ойлоймун. Хатта инде мына кызларны ушундай тиги хатын кыз иттирип тәрбиялау ансы да менимше мөһим нерсе. Әмнә хатын-кыз ашарга пишергә теләмәсә, ирләр эшендә эшләргә теләсә. Ул тәрбиядән килгән булып чыгамы? Иендә җүнләп тәрбияләмәгәннәр булып чыгамы? Аның ашарга пишерәсе килмәү хукукы булырга тиешме хатын-кызның? Булырга тиештер дип уйлыйм. Ул бит әле аннары беләсезме? Мин мәсәлән үземне уйламыйм. Мин кичкенә вакытта менә шул малайлар кебек үскән кыз кыймадан төшүп анда алма урлап дигәндәй менә гел шортиктан анда малайлар белән дуслашып мин шулай үстемәйм. Ләкин мин бит анарга карап мин анда үземне ирләрчә дип әйтә алмыйм инде. Мин ашарга да бик яратып пешерәм. Минем әни инде үзе мәсәлән ул шул тәрбиядән дирме инде белмим инде. Бәлки мин дидер ул тәген кебек тәген нарда буладыр инде. Ләкин мин кичкенәдән әни үзе янындан да комыр ясаганда кичкенәдән инде мин анда мәктәпкә барган шук пирогларны ясашадыр яманда. Менә кызларым да шулай алып яраталар аларга ошый. Мин аларга теге юк бар аптыратып йөрмәй әле күп кеше шулай ди бит инде. Миңа үземә тизрәк дип инде алай ондай бер юк. Эльмира ханым, сезнең башка фикер юкмы бу темага? Малай булса да, кыз булса да яратып тәрбиялергә кирәк беренче чиратта. Мәхәббәт булырга тиеш, бала яратуны сизергә тиеш. Ия. Яратасың икән, аның җитешсезлекләренә тукталмыйча баланы шәхес буларак кадерләп үстерсәң, малай да кызы да хәерле, тәрбияле, әдәпле балалар булыр. Бу Азатлык радиосында татарча подкаст һәм без Эльмира Сиражи, Айгөл Тимербулатова белән балалар тәрбияләү, балалар тәрбияләүдә заманча ысуллар куллану турында сөйләшәбез. Баланы ничек мотивацияләргә? Менә бигрәк тә Эльмира ханым, сезнекләр инде хәзер укыйларымы? Ничек аларны өй эшләрен эшләргә утырттырырга? Ничек аларны спорт шөгыльләнә башлаган спортларыннан туктатмаска? Ничек чит телне өйрәнергә, мәсәлән, мотивацияләргә? Әлеге дә баягы минем телгә шул нытык сөйләү килә инде. Менә укымасаң фәлән булмыйсың, шөгыльләнмәсәң төгән булмыйсың дигән. Сезнең гаиләдә менә бу ничек куелган? Белем алуга омтылыш анда, спортка, бәлки, белмим, башка шөгыльгә. Беренче чиратта баланың әйләнә тирәсендә шундый кешеләр булырга тиеш, шундый аралашу сырсы булырга тиеш, уңышлы кешеләр. Ул сезон танышларыгызмы, гаилә дусларымы, коллегаларымы, менә шул кешеләр урап алырга тиеш тормышны, менә шундый булды күктән алып күрсәтеп булмый бит аны. Аларның мисалында һәр вакыт аны матурлап, җайлап кына күрсәтеп әйтеп торасың инде. Менә аларның уллары эш тирмене дә яхшы белә, чит илләргә җири, ул менә уже Чехословакияда укырга керде. Менә шулай итеп мин матур итеп кенә аңлатып, мисаллар китереп, шундый үрнәк белән тәрбиялим. Так күбрәк таныш белешләр менә шушы безнең сфера деятельности, нидәге окружение тагы кешеләрне мисал итеп күрсәтәм. Нотация укудан ни гына файда юк. Әзрәк кенә уңышлары булса да, бик әз генә булса да мактарга кирәк. Күп итеп мактарга, җәрләмәскә, уңышсызлыкларда тукталырга түгел, аның файдасы юк, сенең уңышсызлыкларын күрсәтергә. Бер кайчан да чагыштырмаска кирәк балаларны, бер-берсе белән дә, һәм бигрәк тә чагыштырмаска үзең белән, әтисе белән. Үзең менә без бала чакта шундый идек.
biz mənə şun min bişirgə günə alıqadım. Min ədli işitsidim, andı sözlərini bir paşında eydirgə gerekmi. O dürüst eybir tübül ol. Ulanı bir tübən sizə tırgan eybir. Həm uğuşsızlıq kodu varlıqa getirə oldaladı. Mənə o yaxşıraq bulgan, min naşar rap demək. Sələtsizirək demək. Anı şuna kürə mənə şun bir vaqqına nərsələrdən jiyla soqlarqa gerek balalarına. Şun deyibirlərdən. Kirisinçə maqta üsündürüb, əzginə umuşlarını da kuvveytib, kursatib. Mən şu yönəliş boyunca tərbiyyəlim. Artıq tənqidlə, qarıslıq bilə tərbiyyələ uyaq oturdu. Aygül, sizdən indi fikir. Mənəmin iki misal getirib gedərim. Anan birisi şunday, mənəmin Tatarşa blok qoyan nərcədən başlanıb gitti. Mənim Tatarşa irədəsim gilə indi bağlarqa, Tatarşa siləşsinlər üçün motivasiyaları bulsun işinəmə. Nərcə indi bağlarqa qızıq bağlarqa şov. Instagram, anda TikTok, internet bitində alarqa hazır şunda qızıqlı. Həm minə mənə kursa təsim kilə Instagramdan da blogger bulur üçün anda bilər nindi. Sənə rus dilində sülöşürgə kirək tüqə sən tatar dilində də başqara alasın. Tatar dilində də bir qızıqlı ibirlər var. Anda tatar dilində də qızıqlı bloglar alıb bula, sülöb bula dibindim. Mənə min şunda indi motivasiya revüşündə mənə uzim şu blokuna şu bağlarqa kursatır üçün başlaq jibərdim. Yan arğayında Nara Amirovinin yarata məsələn də televideniyində qızım idələsin mənə matur etdirib düzük cümlələr bilən söyləşə başlasa. Mən sinə anda məsələn Saban Toy jurnalına alıb baram anda düşürür gəyim. Anda huzur tıfağa alıb baram. O bir bizim bir barıb qaytdı. Ləkin anda ruşca silədilər mənə tatar şəsində şundan nəyətən. Mən sin televideniyə qaşayan tıfağa alıb baram. Mən şəyətdirib mənə anda təgə nəyətəmindim. Мотивируем, кызык сыну уятам. Анара икинчи мисал нашулук Илмир ханым айткан тәнкыйт турунда. Бизнең Амир менә Хәмәтовта укый башлады. Аның ул безнең сулагайда. Аның язуы бик начар инде менә, бик начар. Бу хәрефләрне язарга утыра анда, ой, ну кытышкыш инде. Ha qorim indi ey indi eytəsi kilə indi indi mənə dilim qışıta indi sügəsi də kilə indi nümə qara indi mənə kursettim bitindim mənə anlattım bitindim insi yanışı ikənin deyim. Ha bunə təgə prəm qızam indi sizəm indi üzümünə. Məsələn, onarşı mən ulu edirib eytəm nərsəgə etiyən ilə şöy qışqıranda şöy deyib eytələr deyim deyim. Onlam edirəyəm. Mənda indi prəm qonum qızdı indi mənə qədirəyəm. Qışıta mənə amirə mənə bitindi kursettim bitindim. Bu hazır yazdı indi bir neçə yol yazdı. Bunun bütünüsü naşar indi, haman naşar. Dağın da naşarraq. Həvətən bulay bulmaydı. Məsə onlara kirəkdim indi hazır indi, tınışlanırqa kirək. Hə, qarim yazgan bütün ilərindən indi bir yolunda bir motor xərifi barandayım. Motor dibində qolganları arasında motorra qəli olul, vəbşiyəli, ni ideal. Məkinə qızım, qaram etəb, əmnə bu yolda sinin bir şundu motor xərifin buldu. Demekten kiresi yolda sen neşe motor harif yazıyorsan iken şunda. Ulan da mesela bir 10 harif arasından bir 3 harif anlamlar bana çıktı indi. Ben onun şu an bir maktadım indi. Ana indi, ey, ana indi o etis neden o foto, ona telefonlarımla alıp fotolarına da çürgen indi o hariflerim. Ben şu ay ittirip ekirtin ekirtin. Motivasyon uyanan, anam dedi rezultat alar bitinde neticeye mine eğer de biz neticeni qori başlasaq şularına məsələn aha mine sinin bunda motor bolğan xəriflərin mine bunda yox sinin mine noşar то есть ул үзе бала бу процесстан түшүп кала деп айтып мысалы оқу процесинен эми аларга керек бола бар тик нәтиже әнинең анда аха сенин мотор болган деген сүзең әминем оның өзінің қызықтынуы, өзінің өтімді мотивациясы болуын тілейм. Шоға көрі мен енді аны мұна шында екпеге кішкіне-кішкіне нелер білер қауыл, оның өзіне қызықтығы мұна бұйыл дағын неше сымал тұрттығар екен. Әй, оның бүтін оңда енді қолған нараның кекірі-бүкірі, дәкен мұна шол бұлғанын анда енді ұшыл айтыға жектір сүйініп, жектір бір қызықтыны ұяны шол айтырып, әкіртін-әкіртін. Мен де өлем, Эльмира ханым білен бик килешәм, менә әзгенә уңышлыкларын да үтереп мактарга инде. Аларның сөйенсеннәр өчен, аларның шундый мотивациясы булсын өчен, күңелләре күтәрелсен өчен. Менә чөнки яхшы кейф белән язу шул ук инде, һәм яхшы кейф белән язу икесе төрле нәрсә. Яшәүдәге шикелле инде, яшәү рәвеше кебек. Үзебезгә дә рәхәт бит инде, үзебезне дә мактап җибәрсәләр, кейфләр күтәрелә, ниндидер. Ныграк эшлисе килә, яхшырак, тагын да яхшырак эшлисе килә. Шулай инде. Аннары минем Айгыл сезгә ниим бар иде, соравым бар. Сез балаларны бакчага, балалар бакчасына йөртмәдегез. Ни өчен йөртмәдегез? Аның файдасын күрмәдегезме? Үзегезгә дә бераз җиңелрәк булыр иде бит инде.
Но мен садик менен үчүн ол шундай урун, ол деген мен эни эгерде ишлерге керек болса, анын башка мүмкүнчүлүгү жок деген да үйдө отурагайма, окшошерге керек эле анын тилеги бик зур дей ишлерге ушул ишракта баланы куярга урун болмаганда садик мен бик керек нерсе. Мен тиге садикны ношор, хамонда балаларын жүртүргө ярамы деген уйум жок менен. Лекин биздин ишракта менин эки балада бекенде айырмалары эз болгочтан алар бир-бирине дус, иптеш. Бизге тиге садикта керек нелер шундай матур иттирип уйнайлар экен. Аларны тиге алардын тоошторуна инде мен шундай эрип кетемин деп бүлмөдөн чыккан тиге уйнап роллерге бүлүп уйнаганда инде. Өзүм анар мен биринде тиге не СММ чегинде мен өзүм эми үйдө иштей алгачтым. Менин андай тиге нем тумады инде муктажлык ишке чыгарга, анда балаларны садикка берерге. Лекин мына азыр биздин улу балабыз инде Амира мектепке кеткенден соң Сафирага уже көңүлсүзрөк инде. Келечекте ала берсе белки биз аны садикка да беребиз деп турабыз. Лекин тиге күнү буйна түгүл инде анда ничектир бир нелер менен инде. Hem üçüncüsünü öyle bütün neyde bilmiyorum belki yani. Üç yaşka kadar ben de birine dürüst deyip sanamıyım. Balayla ezer tügel. Üç yaştan sonra da eğer de gerek bulsa sadiknin ziyanı yok. Hatta mine gerek bulsa ağına da tügel. Koy bir etiyeniler şunun kadar mi koruyayım diye şunun kadar bir katı kümüllerine yakın olup şunda bir katı tuzunup sügeyip anda meydan. Ben anda işrak demeydim. Bulsa sadikka ilk tügeyiz anda. Ulan da tegeniciktir tınışırak atmosferi bulanlarga belki anda jinilerek bulur demeyim demeyim. Şuan kuremin tege sadikka zada, protifta tügel. Eybe turun. Eğer de başka mümkünlük bulmasa. Садикнын анда деген социализация үчүн керектилер бүтүндө эле ким мен аны бир да келишмейм. Чүнки садиксиз да эгер де сен анда үйдө гына отурмайсың экен үйдө шундай деген ондайлар жоктур инде ал азыр каядыр чыгып жүрөсүң анда актив турмуш ревиши алып барасың экен социализация ул садиктан башка да була. Эльмира ханым сиздикилер жүрдүмү садикка? Бакшага. Мен Айгүл менен келишем. Бул маселеде кишинин мүмкүндүгү болгондо өзү карарга тийиш балдарын. Hiç yok, 3 yaşka hatlı ana bakışağı birbiri gerekmi. Benim zor kızım da 4 yaşında gitti. Anan sevmesine 2 yaş yarım idi, kanışın. Malaylar tozu şulay 3 yaştan uzun gittiler bakışağı. Lakin mümkünlüğün bulsa, kubrak uzun kararga, hem balalar icat üzeklerine ertirge bula, развивать итерген ишиктер өзү баланын көңүлү яккан сагатларда гана жүртүп, айрым бир сагатларда гана шугулдансаң, мына бул идеалдан була деп ойлойм. Мүмкүнлүгүң болмаса, албетте жакшы бакча, жакшы бакчадан бегерек жакшы балдарды аңлый турган тәрбиешини карарга, силерге билишерге, просто так гана элтип тапшырууга түгөл, мохитте нинди анда нече бала йөрөй, шуларына ихтибар берип сайлага керек бакчаны. Эй. Кайсыдыр бала бекер атып кете кичкенеден кайбир бала бик тиге социопатный ракшы булашы деп тиге бик яратмый. Шуңа күрә һәр бала гашахыс итеп карап, үзенчәлекләренә, үз җайына, бөтен сөмбергә уйлап, шулай карап кабул итәр кирәк. Кайсыдыр бала өчен 5 яшка хәтле йөрмәү яхшы, кайсыдыр 2 яш ярымнан да бик яратып йөреп китә. Карыйсың инде балага. Бөтен сөмбер инкубатор балалар түгел бит алар. Бер сызыкка куеп булмый. Эй шул хәтта тиге бер гаиләдә дә шул кадәр төрле балалар, әйме, бер ата белән бер анадан да. Мен шоклар ката. Бездән туды микән бу бала дип уйлыйсың инде анда. Бездә дә шулай юк, мин дә шок ката мәйдан. Бу ничек белән бер үк тәрбия, бер карасын, бер үк әти, яни, һәм шундый төрле алар, шундый төрле аларга тиге төрле шок тәсир итәсе итергә кирәк, төрлеше ничектер ихтибар төрлеше кирәк. Кызык инде. Бүтүн яштагы балалар үчүн да универсальный бир не бар менин рецепт бар. Ашуун чыгарган сурапта шарап жан бар бит инстаграмда. Капана сөзү не волновайся, не волновайся, Сираж дедим мен. Возьми себя в руках. Да. Возьми себя на руках, я. Кабаллагач жеңил болуп кетет ошол юмор менен. Келсең. Бүтін нәрсе нетанасың. Шол мезгілін өткәріп жіберсең, аннан сон анализысың да, тұншыланасың да. Әйтелер бүт аны мінәтігі ошу шыққанда, 5 секунд мінә сонарға, 5-ке қадар сонарға, 5-ке қадар сонарғаннан сон олыр жы өтігі. Мінә біздің бір күннәрі келіп кірдім бүлмеге, ұзын шешілі қызларым, шешілерін кесіп атқан.
Амира менә шулай бер башта бер чүмәлә чәч ята, икенчесенә кисеп, берсенә Амирның кулында һәм уланы кровать астына яшереп матаса. Минем вообще инде шуның кадәр күтмәгән идем аның кадәрен. Оо, бәйтәм нишек кенә ни эшләдегез сез дигенә ди алдым инде менә бүтән нием инде сүктегез бу дип сорыйлар инде үзенә сөйләм ни эшләдегез сез дип әйттем бәйдә. Не волнуйся, Надька. Не волнуйся. Ой, что же ты оптимистик рухта нине сөйләшүне тәмамлык. Шинатта Илмира ханым аны бер ничә тапкыр әйтте бүген. Балалар иң мөһиме мәхәббәттә, гаиләдә яратылып үсергә тиеш һәм аның яратуының бер нинди шартлары булмаска тиеш. Ничек нинди булса да балаңны яратырга һәм менә шундый мәхәббәттә үскән бәхетле балалар булсын иде. Зур рәхмәт сезнең сөйләшүгә, шушы сөйләшүдә катнашуыгызга. Рәхмәт Айгилнең балаларына, рәхмәт Кишкенә Ясминәгә безгә шушы сөйләшүне сөйләшүгә рөхсәт биргәне өчен. Зур рәхмәт, сау булыгыз. Бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Чакыруыгызга рәхмәт. Бу Азатлык радиосының татарча подкасты һәм аның алып баручысы Индира Гарипова булды. Безнең подкастларны сез Азатлык.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге бүтән аккаунтларында һәм шулай ук Яндекс.Музыка, SoundCloud платформаларында тыңлый аласыз.